Зәңгәр күктә уйный пар күгәрчен. Пар аккошлар йөзә күлләрдә. Бер-берсенә сыйынып үссә генә, шаулап чәчәк ата гөлләрдә. Сыерчыклар бала очырганда ни куаныч, күзләр тимәсен. Кышларга да әти-әни булу көтеп алган шатлык күрәсең. Табигатьтә язын, туйлар чоры. Һәр бәхетле җанның пары бар. Алтын көзгә керә җитәкләшеп, тигез гомер иткән парлылар. Парлыларның сабырлыгын язмыш, сыны икән, әйдә сынасын. Так җан итеп кенә яратмасын бу дөньяга адәм баласын. Парсыз булу бәхетсезлек түгел, парлы ялгыз булу.